мене кайбер кеше айта, ну сизге нерсе кеге керек инде бу? Нерсе кеге керек, уйлап карасаң айбит. Әмма бизге керек мидер да ул? Бизден келешек буынга керек. Алар горурланырга тиеш, мына биздин индей бабайларыбыз булган, мына индей кишилер, апалар, абзылар булган. Қалған үзгілік ғасырлардан сыңда егелік болып қойта. Башқұртыстанның Стерлибаш ауылында татар мағрифетшісі, тарихшы Мұхаммед Шакир Тоқаевқа хайкәл ашылды. Меценат боларақ та кең белгілі шәхісінің хайкәлі район кітапханасы алдында орнаштырылды. Барлық шығымдарны Стерлибаш ішмекерлері һәм татар активистлары көтерген. Мы вот сегодня присутствуем на таком замечательном мероприятии, когда люди от всей души своей стараются сохранить эту историческую память. Это, конечно же, только слова благодарности. Зур Рахмат, Сазгай, кто сделал это вы просто молодцы. Тарихи мәгълүматлар буенча Стерлибаш ауылы революцияга кадәр үзенең борынгы мәдрәсәсе белән билгеле булган. Урал, Урта Азия, Идел буйларында аны Кеше Бухара дип атаганнар. Мәгърифәтче, дин әһеле, Русия Думасының мөселман фракциясе депутаты булган Мөхәммәд Шакир Тукаев туган авылының тарихын туплауга, якташларына ярдәм итүгә зур көч салган. Бу үз заманында Стерлибашны шул хатлы күтәргән, аның бүтән туғаннары біле жиылып, Стерлибашта сулар өткергенлер. Міне мен білгенде шушында бір фонтан деп үртелер. Міне алай басасың да су аға, шынан тігілейрек бар. Міне шушылай түрт фонтанны білем мен қатыры. Мен ұқым едірейм әлі, мұнда Стерлибашқа келедірейік, келгел едірейік. Лимонад ішерге әтке алып келе. Міне сұл уақытларда қатырлейм, шынды фонтаннар ішіләткен, шул мәсетлерін тұтқан. Стерлибаш тарихын язган кеше. Хәм татар җанлыклы кеше. 18-нче гасырдан ук Стерлибаш мусулман мәгърифенең үзәкләренең берсенә әйләнә. 18-нче гасырда әлбәттә Галия мәдрәсәләре 20-нче гасыр башында гына алар килеп чыга уфада. Монда шул вакыттагы мусулман интеллигенциясенең иң күрелекле вакилләре эшли. Мөхәммәд Шакир Тукаев һәйкәлен кую эшләре 5 ел элек башлана. Эшкә беренчеләрдән булып җәмәгать эшлеклесе Яғфар Хисматуллин һәм татар язучысы Хисамеддин Исмагыйлов тотына. Эшмәкәрләр ярдәмендә 1 миллион сум акча җыела. Матди яктан үз өлешен быел мәрхүм булган язучы Зәки Зайнуллин дә керткән булган. Бу һәйкәлне Стерлибаш халкы бик положительно кабул итте, ошады. Даже үзебезгә дә ошады. Без нык требовательны булдык дигән скульпторларга карата, литейщикларга карата, кат-кат җәтергә туры килде аларга. Ну, результаты матур, әйбәт ни килеп чыкты, һәйкәл килеп чыкты. Авыл халкы, гомумән Стерлибаш район халкы, барысы да рәхмәтен генә яудыра безгә. Рәхмәт тә рәхмәт, рәхмәт тә рәхмәт. Ну, кайбер кешеләр инде әйтүчеләр булгалады, дини яктан бит инде сыннар белә бик публикация итәргә ярамый дип. Әмма без шушындый шәхесләрне, Мөхәммәд Шакир Тукаевларны күтәрергә тиешбез. Һәм вакыты җитәр. Әйбит. Кайбер кешеләр онытырга мөмкин. Кем булган ул, кем булган? Ә менә Мөхәммәд Шакир Тукаев. Менә карагыз, менә нинди кеше булган, нинди шәхес булган. Ул хәтта Франциядан килгән табигый белеме дигән журналының, менә точно гына әйтә алмыйм инде, дөресен генә ул журналның исемен. Шуннан килгән журналистлар белән аралашып, аларны үзенең үендә кундырып йөргән шундый халыкара кешесе булган. Һәйкәлне ачу чарасында Башкортстан һәм Татарстан хакимияте вәкилләре катнашты. Бөтен дөнья татар конгрессы тарафыннан район китапханәсенә татарча китаплар бүләк ителде. Һәрбер район ул үзенең даны казана, ул үзенең уллары белән, кызлары белән. Әлбәттә, бүген ул кешеләр менә монда трибунага да мендәләр, матур сүзләрен әйттеләр. Ул безнең якташлар, ул мәрхүм безнең Зәки абыебыз. Һәм инде менә бүген матур итеп иҗат итеп эшләп килгән кешеләрбез бар. Театр сәнгатенә шәһәр халкы гына түгел, авылда гомер итүчеләр дә мөкиббән. Стерлибашта 30 елдан артык халык театры эшли. 6 ел элек бирегә режиссер-сценарист булып Зөлфия Газетдинова килә. Былтыр Стерлибаш театры Шамил Закиров исемендәге 20-нче Идел йорт театр коллективлары төбәк ара бәйгесендә гран-при иясе булган.
Сәрлебашлылар Салават Әбүзәрнең әсир пьесасы буенча «Газаплы ғымыр» драмасын тәгдим иткән. Бүген театр труппасын 16 кеше тәшкил итә. Артистлар арасында төрле һөнәрияләре, шәфкать туташы, электрик, укытучылар. Тантаналы чарада Стерле татар халык театры режиссеры Зөлфия Газетдинова татар милләтенә күрсәткән олы хезмәтләре өчен медале белән бүләкләнде. Үскәндә балага нинди мөхит, шушы мөхит бит инде ул тәрбияне азаттан да дәвам итә. Мин үземне бурычлымын дип тойгамындыр инде. Апаларым нашатыр зур уку йортларына кертергә теләкләре булса да, әниләремә ташлап китәсем килмәде. Һәм мин авыл җирендә фельдшер булып эшләдем 3 ел. Анасын район үзәгенә күчтем. Гаиләле булдым, тормыш иптәшем Латыпов Рафаэлга кияүгә чыгып, итне шушы истәле башта урнаштык. Район үзәге ул. Монда мөмкинчелекләр күп. Әниләр янына да кайтып йөрергә мөмкинчелек бар. Иптәшем бит инде машина йөртә, еш кайтабыз, хәлләрен беләбез. Анан апаларым да кайта башлады шулай иттереп. Мин инде үземә тормыш юлымны, хезмәт юлымны истәле баш район үзәгендә дәвам иттем. Ничектер йөрәгемдә ике мәхәббәт, профессиональ якта мына хезмәт ягыннан медицинага һәм дә мәдәниеткә. Медицинада эшләгән вакытта ук үзем мәдәни тормышыбызда районыбызның бик актив әүдем катнаша торган булдым. Радио бар иде ул вакытта, радиодан тапшырулар алып барыштым. Радио дикторына концертлар алып барыштым. Мәдәни тормышта кайнап яшәдем. Халбуки үзем шәфкать туташы булсам да. Шулай язмыш, менә шулай туры китерде инде. 15 ел эшләгәннән соң медицина өлкәсендә Уфада улым белән больницада ятырга туры килде. Шул вакытта миңа районнан шалтыраталар. Зөлфия ханым, безгә телләрне белгән белгеч кирәк, район үзәкләштерелгән китапханәсендә без шундый бүлек ачырга иде, әдәби бүлек. Анда белгеч кирәк, безгә татар телен, башкорт телен, рус телен яхшы белгән кеше, без аны сез дип таптык, район җитәкчелеге белән безгә эшкә күчегез. Ничектер мәдәниятка келеп тартылып яшәгәчтен, ярар кайткач уйларым дисәм дә, уйлап тормадым, кайттым да инде шунда эшли башладым. Чынлап та бик кызыл, кайнар дулкын килеп бәрелгән кебек булды, чөнки бу бөтенләй икенче тормыш. Медицинаны нык яратсам да, үземнең авыруларымны яратып, мин скорый помощьта эшләдем, ашыгыч ярдәм бүлегендә. Аларны яратсам да, менә бу мәхәббәттә үзенә тартты. Чөнки сәхнәгә, үзем чыгудан бигрәк, сәхнәгә районыбызның, менә туган ягыбызның, туган төбәгебезнең зыялы кешеләрен, шундый искиткеч сакландыргыч тарихлары, язмышлары булган кешеләрне сәхнә төрләренә мендерү теләге бик зур булды минем. Анда кешеләрне мин бик күп белә идем. Әйтер сүзем бар дигән әдәби бер әдәби клуб булайны ул түгәрәк кенә түгел, ачып җибәреп, бөтен районыбыз авыллары буенча менә шушындый язмышлы, яхшы, матур, яхшы эшләгән үрнәкле гаиләләрне, шундый шәхесләрне һәм районыбыздан чыккан читтә зур галимнәр дә бар бит инде, аларны да кайтарып сәхнә төрләренә мендереп, кичәләрен үткәреп, шундый бер зур эш моментлары булды инде ул эш еллары. Район китапханасының директоры Рәйсә ханым иде Латыпова. Инде ул мәрхүмә бүгенге көннәрдә аның бик зур тырышлыгы булды мәдәни, безнең район мәдәниятенең үсешендә. Ул талантлы кешеләрне яратты, аларны үстәргә тырышты. Мин аның бер укучысы кебек, аның бер шундый бер җимеше булып торам аның хезмәтенең. Һәм шулай итеп үзеннән үзе мәдәният ул тарта бит инде үзенә. Ул мәдәниятен бер килебрәксәң китү мөмкин түгел, чөнки сәхнә шундый урын. Анда жаныңның сафлыгы өстенә тәнеңдә сафлыгы кирәк. Анда юынмыйча, анда үзеңне тикерле киемнәр белән чыгу мөмкин түгел. Мин шул тиклем сәхнәне яратып, үзем дә сәхнәләрдән шигырьләремне укый башладым. Кичәләр үткәрәм, тартты инде. Ана миңа театрны тапшырдылар шанып, чөнки безнең театрыбызның режиссеры, татар театрының режиссеры лайыклы ялга китте.
бүтән алыштырырга кеше булмагандыр инде. Мин инде театрга моңа тиклемдә ярдәм итеп алар өчен күләмәчләр, скетчлар, бирәке генә пьеса кебек әйберләр язып, менә театр сезоннарын ачуга, ябуга шундый күренешләр язып өйрәнгәнмен. Һәм һәрвакыт режиссер кырында дирем, аның эшенә нык зур ярдәм итә торган идем. Нурия Рәхмәтуллинага һәм миңа шушы эшне тәкъдим иттеләр. Инде теләп, бик теләмәсәм дә курыктым. Ни өчен дигәндә, режиссерга укымаганмын. Режиссер дигән сүз бик зур сүз бит ул. Яры минем теге филология белемем ярдәм итте миңә. Мәдәният өлкәсендә эшләргә, телне беләм, шундый кешеләрне күтәрәм. Әмма ләкин театр бөтенләй икенче әйбер. Курыксам да, дулкынлансам да, башым аягым белән кереп киттем. Һәм иң беренче иттереп, үзебезнең районыбызның да безнең ике герой, ике Советлар Союзы герое бар. Аларның язмышы бик кызыклы. Һәм ул күп районнарда юк бит инде андый геройлар. Безнең аны шу патриотик тәрбия яшьләргә биреп, бүтән түгәрәкләрендә күп инде менә әйтеп бетергә мөмкин. 5-6 түгәрәгем булды минем. Язган балалар, менә каләм тибрәткән балалар. Аларга да һәрвакыт үзебезнең район тарихын сөйләп бит инде. Менә шушы ике геройга мин үзем мөкиппән китеп, аларның тормышына, аларның язмышына, алар исән кайтканнар сугыштан. Шуңа сакланып яшәгәнгә күрә, документлар, материаллар әзерләп, пьеса яздым да, шуны сәхнәләштердем. Ул «Кояшлы беләк» дип аталады, документаль пьеса бит инде. Халыкка бик ошады. Ул тәүгешләремнең берсе булды. Аңарсың, үзебезнең татар мохитен дәвездек бит инде без татар авылында. Без үскәндә концерт куйлар бар иде урамнарда. Шигырьләр сөйләп, җырлап, биеп, сәхнәләр, шашаулар кертеп беләдер иде капка төбендә. Шуннан капка төбендә дигән музыкаль бер әсәр яздым. Аны да сәхнәләштердем. Ул да бик матур әйбер булып чыкты, халыкка бик ошады. Чынлап та татар тормышын, көн күрешен күрсәткән, татар балаларының менә сәхнәгә тартылышын, Габдулла Тукай шигырьләренә, Муса Җәлил шигырьләренә, шушыларны күрсәткән бик матур әйбер булды. Әлбәттә, аның сюжеты бар, анда мәхәббәт тә бар, анда аянычлы язмыш та бар. Шундый әйбер куйдым инде сәхнәгә, һәм үзебезнең менә Башкортстан белгечләре килеп, бу әйберегез филармон өчен бик әйбәт, әмма ләкин бу спектакль түгел дип кабат-кабат әйтеп киттеләр. Мин беләм, аңлыйм музыкаль әйбер икәнлеген. Аннан арсың, мине рухландырган, мине сокландырган тагын бер сәбәп булды бу театрдан китмәскә дә, башым аягым белән чумып эшләргә. Ул да булса безнең менә Стәрлебаш районының бик шундый хөрмәтле шәхесе, бөтен дөнья төрки дөньясына билдәле булган, билгеле булган безнең Мөхәммәт Шакир, Мөхәммәт Харис Тукаев дигән затыбыз бар. Ул шәхесебез затлары, аларның гаиләләре, аларның ата-бабалары ике гасыр буена Стәрлебашыбызны мәгърифәт үзәге иттереп, төрки дөньясына таныткан шәхесләр алар. Алар шундый гаиләләр. Һәм мин аларның гаиләсе белән бик кызыксына башладым. Аларның алар турында язылган документлар, материаллар һәм аларның менә оныкларының оныклары белән танышу мөмкинлеге булды. Ләлә ханым белән барысын да бергә җыйнап, туплап, шушы документаль чыганакларга нигезләнеп, «Давыл» дигән пьеса яздым. Һәм аны да сәхнәләштердем. Шакир Тукаев, Мөхәммәт Шакир Тукаев. Халыкка ошады. Менә Тукаев дигәндә күп балалар бит инде тарихны бик белеп бармыйлар. Габдулла Тукай белән бутылар иде, аңламыйлар бит инде. Әмма ләкин шу спектакльне куйганнан соң, ул спектакльдә 28 кеше катнаша бүтән ярдәмчеләребез белән бергә. 7-8 бала. Алар инде бүгенге көндә дә рәхмәтлеләр. Без бит Шакир Тукаевның кем икәнен дә белмидерек. Без бит шундый шәхесебез булган Газифия апа, шушы спектакль аша гына белдек дип бит инде. Алар уйнадылар Шакир Тукаевның кызларын. Һәм бу менә зур зур вакыйга булды. Безне бөтен дөнья татар конгрессы чакырды Казанга, һәм без анда Казанга барып алып барып күрсәттек. Театр белгечләре зур бәя бирделәр безгә. Без инде тагын да канатланып кайттык. Үземнең актерларыма зур рәхмәт әйтәсем килә. Алар менә барса да рус телендә укыган кешеләр, рус телендә укыган балалар, бүген инде алар күбесе зур кешеләр, мәктәп укучылары, яшьләре буенча әйтәм.
Шулай да аларга татар теленә кыйынрак булса да, алар юк, менә барыбер сөйлибез, барыбер саф татар телен, әдәби телендә дип итенде. Авыррак күзләрне дә әдәби теле икенче телләрәк итенде ул көнкүреш теленнән аерылбрак тора. Тырышып, тырмашып, матур-матур спектакльләр куябыз саф татар телендә. Рәхмәт инде актерларыма. Алар татар телен саклауда бик зур өлеш кертәләр. Үзләренең Иштән арыгып кайтуларына карамастан, олай гына да түгел, аларның гаиләләренә рәхмәт әйтәсем килә. Менә ир-ат актерларны хатыннары, хуҗабикәләр җибәрергә тиеш бит инде иштән соң театрга. Без гомумән кичкене шөгыльләнәбез театр белән. Алар инде шалтыратып торалар бит инде, Зөлфия апа, хәшән чакырсаң да җибәрәбез иптәшләребезне, ирләре хатыннарын, хатыннары ирләрен тик уйнасыннар гына, тик менә шу эш белән эшләгез безгә бик ошый дип, тормыш иптәшем минем куанатым. Бер генә канатым түгел, ике канатым да тора инде. Мин аңа зур рәхмәтлемен. Ул аның ярдәмен булмаса, мин инде бөтенләй мәкүппән китеп, нашлай театр эше белән җигелеп эшли алмас идем. Ине дә караучы ул, мине кайткачтын йөртеп килеп, шәйләр ишерүче дә ул. Зур рәхмәт аңа. Ике баламның әтисе, шул теклем, менә әле аның әнисе белән бергә торабыз, бием, әнием белән бит инде бик матур тәрбия биргәненә, өем әниемә дә зур рәхмәт. Чөнки ул гади һөнәр кешесе, ул машина йөртүче булып эшләде, шофер, әмма ләкин аның нашлай итеп, үзебезнең районны мәдәни, менә безгә ярдәм итүче булмаса гаиләдән, без алай хәтлек итеп эшли алмыйбыз бит инде. Шуңа күрә, әйе, гаиләдә аңлау бар. Без бит инде мәдәният кешесе хуплауга бик мохтажбыз. Мохтаудан бигрәк хуплауга. Менә шу аларның халыкның хуплавын мин нык тоям. Бик нык тоям. Менә әле бүген дә рәхмәт яугырлары мине Казан бик зурлады. Конгресс менә халык ара медаль белән мин орден күтәреп кабул итәм. Бүләкләделәр. Халыкның гөрләтеп кул чабуы. Азактан килеп миңә мине кочаклап-кочаклап яратулары, үбүләре, мине белән фатога төшүләре, менә шушы инде ул бүтән әйбер кирәкми дә. Бүтән әйбер бәлки хуҗалардан да зур мактау да кирәкми. Менә халыкның хуплавы бик зур мохтаҗлык кичерәбез без. Һәм мин шушыңа лаеклымын микән дип сыкланам да, рәхәтле хисләрдә кичерәм. Шатланам да, һәм аңардан да бигрәк тагы да ул мине җаваплырак булырга өндей, чөнки халыкның мәхәббәтен яулау бер ул. Шул мәхәббәтне саклап тоту, бер менә бер тигезлектә генә саклап тоту әле ул. Ансы икенче мәсьәлә, борынны югары күтәрмичә, халыктан ерак итмичә, аларның сөйләгәннәрен, алар миңа киләләр дә язмышларын сөйлиләр. Шул язмышлар барысы да минем язган әйберләрдә чагыла. Газета битләрендә күренгән әдәби әсәрләремдә, монда нәсерләрдәме, хикәяләрдәме, я булмаса бара мәкаләләрдәме, мин аларны язам, халыкны язам. Чөнки халыкның тормышы белән кызыксынганда гына, халык синең белән кызыксына башлый. Ишетә алыр идемме? Халкым, изге күңелеңне. Моңлы җырым, җырлы җирем. Әгәр сөймәсәм сине, әгәр белмәсәм сине, иш итә алыр идемме? Җаныма күпме телне, туган телем, тукай теле. Әгәр белмәсәм сине, әгәр сөймәсәм сине. Заманалар үзгәрсә дә, гыйлемгә омтылып, аны киләчәк буынга тапшыру нияте белән янган Стәрлебашлылар бар әле. Шулар рәтендә хатын-кызлар, район авылларыннан килгән мөгаллимәләр мәчеткә җыелып, үзара киңәшмә оештыра. Безнең инде төп җыелуның сәбәбе балалар белән артыбын ничек итеп эшләп булыр икән, авыл халкы белән ничегрәк эшләп булыр икән. Менә шушы проблемаларны алга чыгарып, нинди юлларын табып була, шул хакта сөйләшәбез. Һәм инде безнең максатларыбыз иң беренче безнең булган хатын-кызларыбызны, мөслимәләребезне, яшьләрне, балаларны бергә туплау, аларны инде шушы үзебезнең динебезне аларга ирештерү. Стәрлебаш активистлары исә көзгә янә бер һәйкәл куярга ниятли. Зәки Зәйнуллинның озак еллар дәвамында Камал театрында барган 40-нчы елның Арбалы хатыннары әсәре буенча бронзадан куелган һәйкәлне тәмамлауга тагын 3 миллион сум акча табасы калган.